Моңсу көз иртәсен матурлап, олы, 2-5-ле юбилей уңайыннан хөрмәтле милләттәшебез Аюпов Мөнир Мусеевич җылы котлау сәламе кабул итә. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен аңа яраткан тормыш иптәше Зөләйха Хасановна, кызлары Галия, Әлфия, кияве Марат, әнисе Рауза Нуралиевна, оныклары Әминә һәм Камилә, кодагылары җиткерергә ашыгалар. 55 ел элек 6 балалы гаиләдә өченчесе булып, безнең якын кешебез дөньяга аваз салган. Бала чактан ук язмыш аны сыный. 7 яшендә әнисен югалта. Әмма бәхетенә күрә, балаларны бер тигез күргән икенче әнисе Рауза Нуралиевна Аюпова аны яратып үстерә. Әнием сыман олы йөрәкле кешеләр бик аздыр дип гел сөйли иде аның хакында кадерле кешебез. 8-нче сыйныфны тәмамлап, ул Евлашева ПТУсына укырга керә. 18 яшендә илебез алдында булган хәрби бурычын үтәр өчен армия сафларына алына. Хәрби хезмәте аның Украинада үтә. Чернобыль атом электростанциясендә булган һәлакәттә дә ул катнаша. Кайтуынча 8 ел буена Искра колхозында тракторист буларак эшли. Бары 24 яшендә без кадерлем белән гаиләбезне корып җибәрдек. Шул чактан инде 31 ел вакыт үткән. 2 татлы кызыбызны кадерләп, яратып үстердек. Бүгенге көндә иң сөекле оныкларыбыз Әминә һәм Камилә өчен яраткан әби бабай булып яшәп киләбез. Шуннан да олырак бәхет бармысың. Сөеклем, сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар, балаларыбызның игелекләрен күреп, тынычлыкта, муллыкта яшәргә язсын дип телим. Рәхмәт сиңа, миңа терәк, балаларыбызга үрнәк әти булуың өчен. Без сине бик яратабыз, җимешем. Минем тормыш иптәшемнең туган көне бит бүген. Иң беренче тиешле мин әйтергә котлау сүзен. Теләкләрем күп әйтергә, бул син гел дә ягымлы, елмай гына күрсәң әгәр минем усал чагымны. Мин былай бит, тик яратып әйткән булам шелтәләп. Күзләр тимәсен дип кенә тиргә мин бердә теләп. Телим сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр күп итеп, шатлык сөенечләр килсен, уңышлар торсын көтеп. Озын гомер телим сиңа, көннәрнең кояшлысын, төннәреңдә насыйп булсын күрү айның яктысын. Ә без, мин дә, балалар да яратабыз үзеңне. Туган көнең котлы булсын дип тәмамлыйм сүземне. Бүген безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әтиебезнең туган көне. Кадерле әтиебез, без сине чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай әни белән матур итеп яшәгез. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын әти туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләрең сүнмәсен. Алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер итеп, яшәвеңне генә телибез. Хөрмәтле Мөнир Мусеевич, якыннарыгызның теләкләренә чын күңелдән без дә кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Түйәнең тәләрендә әти әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баланы дейіп янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмәс чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Кошлардай сайрашып үстек, гомер көйәне тәгезедә. Шайпаламады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда, атлауга икегезедә. Мөлдерәмәс чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни.
Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jellemey. Yaşamadı kızı da bitsiz 50-100 düşün. İndi yaşasagız idi uçurgan kuşları kızının, toyup ihtibar kışın. Bildiremez şilekleri, elip var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jellemey. Tügülmestinin parşilekler, tügülgen tuğla kılmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız barışakta kebek değil, biz жылы bulmaz. Bildiremez şilekleri, elip var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jellemey. Birsini Xuday jellemey. Birsini Xuday jellemey.